Безнең инде яшьләр арасында да шундый осталар булса, менә ул өлкән буынга алмаш, мин бик сөенер идем инде. Су буйларында без инде яулыклар чигә идек. Безнең татар чигү хәзер тагын яңа чорга кирип китте. Минемчә, һәрбер хатын-кыз үзенең яраткан эше белән шөгыльләнергә тиеш. Элегрәк татар хатын-кызлары кичкенәдән үк төрле кул эшләренә өйрәнеп үскән. Бигрәк тә чигү яшь кызларның яратып һәм оста башкарыла торган шөгыльләреннән саналган. Кичләрен дус кызлары белән җыелышып, сөлгеләр, кул яулыклары, мендәр тышлыклары чиккән алар, киемнәренә төрле бизәкләр төшергәннәр. Ир егетләр өчен иң кадерле бүләк сөйгән яры чигеп биргән кул яулык булган. Сабан туйлардагы батырларга төрле чигүле сөлгеләр бүләк иткәннәр. Гомумән, төрле татар бизәкләре белән чигелгән Казан сөлгесе татар сәнгатенең гүзәл үрнәге буларак бөтен Россия күләмендә дан тоткан. Бүген 21нче гасырда да татар милләте өчен җан атып, татар гореф-гадәтләрен торгызып, аларны саклап калырга теләүче яшьләр бар. Тапшыруыбызга кунак итеп, татар җанлы, оста куллы, талантлы татар кызы Казан сөлгесе проектын башлап җибәрүче Гөлнара Нурмөхәммәтованы чакырдык. Гөлнара, тапшыруыбызны синең проектта эшләүче кызлар чиккән әйберләрне күрсәтүдән башлыйк әле. Менә мәсәлән, безнең менә бу өстәл уртасында нинди савыт бу? Бу безнең икмәк савыты. Әлбәттә, ул безнең татарларда кулланмаган, ул инде чит илдән килгән яңа күренеш. Шулай инде хәзерге вакытта менә безнең сатып алучыларыбыз бик рәхәтләнеп бу эшләнмәне сатып ала. Монда инде икмәк кенә түгел, конфетлар, печеньелар да куеп була. Менә монда шулай ук тамбур чигү белән чигелгән таба тоткычлар да бар, әйме? Әйе, бик дөрес, алары таба тоткычлары. Шулай ук менә шундый ашъяулыклар да бар әле безнең. Менә бу икмәк савыты белән Пардан, шулай ук әле бу икмәк савыты белән ашъяулыкның менә шундый матур алъяпкычы да бар. Менә бу комплект безнең әни җылысы дип атала. Аны һәр вакыт сорыйлар, сез комплектларга нинди исемнәр бирәсез, каян алып инде. Бу комплектка юкка гына бирелмәгән. Мин инде үзешчән булсам да бизәкләрнең мәгънәләрен бик өйрәнәсем килде. Һәр халык чиккәндә, ниндидер рәсем сәнгатендә аларның бизәкләрнең мәгънәләре, символикасы булган. Менә бу алъяпкычта, менә бу бизәкне күрәсезме, яфраклар. Алар инде безнең яфрак формасында бара. Ул инде, мәсәлән, Кырым татарларында менә шундый яфраклар ул әни куллары дигәнне аңлаткан. Димәк, инде менә әни кулларында, әни куллары җылысы дидек инде без аны, бөтен гаилә тора. Менә бу чәчәк, ул инде безнең гаилә символы, ягъни түгәрәк гаилә символы. Ә инде иң башында, гаилә башында нәрсә тора безнең? Ләлә чәчәге. Әйе, нәрсә ул гаилә башында тора безнең? Әти кеше. Әти кеше, ир-ат. Ягъни ләлә чәчәге никадәр генә бер уйласам бит хатын-кыз образында сүрәтләргә мөмкин. Ул инде көчле шәхес образы сүрәтли. Шулай ук тагын бер аның аңлатуы бар ләлә чәчәгенең. Ул инде безнең бердәмлекне аңлата. Аллаһка ышануны, ягъни Аллаһ сүзен без язсак һәм аны Аллаһ сүзен әйләндереп алсак, ләлә чәчәге килеп чыга. Шулай ук ислам диненнән килгән безнең чәчәк булып санала. Шуңда шулай бит, әйме? Әйе, роза һәм ләлә чәчәкләре алар инде ислам диненнән килгән дип санала. Вак-вак әйберләр алар инде балалар символы. Ә менә бусы инде гөлҗимеш символы. Гөлҗимеш инде элек-электән сәламәтлек билгесе булган. Димәк, гаилә учагын саклау хатын-кыз кулында, ләкин гаиләнең башлыгы безнең ир кеше. Әйе, көчле шәхес. Казан сөлгесе нинди проект ул? Казан сөлгесе ул инде безнең гореф-гадәтләрне искә алып, ягъни тарихны калдырып, киләчәккә алып бара торган проект. Без аны шулай дип күзаллыйбыз. Без инде хәзерге вакытта да менә бу милли бизәкләр, алар инде безнең көнкүрештә безнең бизәге булып торсын дибез. Һәм әлбәттә, бу проектның әле тагын төп максаты ул инде безнең гүзәл хатын-кызларыбызны чигүгә илһамландыру. Кемдер инде безнең эшләнмәләрне күреп, чигү белән кызыксына башлый, чигә башлыйлар, тагын өйрәнә башлыйлар. Син башта хыялланган эш белән хәзер башкарыла торганы тәңгәл киләме? Әйе, тәңгәл килә дип әйтә алам. Әле эшләнәсе эшләр бик күп. Әле бу эшнең башыгына шуңа күрә инде бик күп үзгәрешләр кертеп, алга гына барасы инде. Ә ни өчен нәкъ менә чигү белән шөгыльләнергә булдың син? Нәрсәсе белән кызыксындырды ул сине? Чигү миңа, мин үзем Урыс шәһәрендә туып үстем.
Аннары инде без миңа 10 яшь тулганда әти безнең төп йортына кайттык һәм шунда инде мин үзебезнең татарның гореф-гадәтләре белән таныша башладым. Миңа бик кызык күренеш булды. Май бәйрәмнәре җитте. Кызлар ярыша яулык чигә башладылар. Ул яулыкларны инде Сабантуйда сөлге җыйганда егетләр үзләренә ошаткан кызларның яулыкларын үзләренә алалар икән. Ул өлгене бер-беребезгә күрсәтү юк. Һәр кеше үзенчә өлге каяндыр таба, анда гәҗитләрдән табамы инде ул, әбиләрдән барып аламы ул өлгеләрне инде. Бик кызык күренеш инде менә шунда май айларында, биби саклаганда, су буйларында без инде яулыклар чигә идек. Аннары кырыйларын ыргак белән, крючок белән инде матурлап, бисерлар да куллана идек. Иң кызыгы әле ул бөтен кешегә дә таныш инде ул мулина җепләреннән чигү түгел. Нәкъ менә әбиләр безнең төрле төстәге яулыклар кирәләр, һәрбер авыл кибетендә сатыладыр ул яулык. Шул яулыкны сүтеп, шуны җепләреннән чигәдер. Шундый ачык матур төсләр иде ул. Аннары инде Сабантуй вакыты килеп җиткәч, егетләр инде сөлге җыялар һәм кыз бала шул чиккән кул яулыгы белән йортның ниндидер почмагына качып торырга тиеш. Һәм егет кеше эзләп табу инде кем эзләп таба, яулык шуңа була. Ул яулыкны егет кеше ала һәм инде гармунчының иңенә аны инде бәйләп куялар. Аннары клубта бүләкләрне барлаганда егетләр инде үзләренә ошаткан кызларның яулыкларын, кул яулыкларын сайлап алалар иде. Хәзерге вакытта инде кызлар яулык чигә дип белмим, әмма безнең өстәханәгә, армияга егетләрен сатучы кызлар мөрәҗәгать итәләр. Кул яулык чигеп бирегез әле дип. Әмма хәзерге заманда безнең менә бу чигүләр шуның кадәр яңара башлады. Безнең татар чигү хәзер тагын яңа чорга кереп китте. Татар орнаментлары дигәннән һәр халыкның үз бизәге, үз орнаменты. Менә шушы чиккән әйберләргә карап, кайсы халык эшләнмәсе икәнен аерып буламы? Әлбәттә аерып була. Инде безнең татарлар төрле җепләрне кушып чигәргә яраткан. Ягъни алар якты, чуар дип әйтсәк тә була инде, чигү булган. Алар иренмичә бик күп итеп, бәрәкәтле итеп чиккән, шуннан аерылып торган инде безнең татарларның чигүләре. Менә Кырым татарлары ул яктан һәрбер эшләнмәгә үзенең тарихын, үзенең менә ни аңлатканын белеп чигәләр. Синең үзеңә менә шушы бизәкләрне өйрәнү һәм чигергә өйрәнү авыр булдымы? Миңа чигәргә өйрәнү авыр булмады. Интернет киңлекләрендә өйрәндем бизәкләрнең ни аңлатканын. Бик кызыклы тема булды бу. Аннары милли китапханәгә барып та китаплар укып килеп, аннан да өйрәндем. Һәм иң кызыгы ул бизәкләрнең тарихы һәрбер чорда үзенчә. Бер халык бездән ала бер бизәкне, икенче халык башка җирдән ала. Элек бик элек заманнарда безнең әбиләребез чиккәннәр күгәрчен, ул тынычлык символы, ягъни сугыштан соң кешеләр үзләренә тынычлык теләгәннәр. Гаилә символы буларак та ул күгәрчен шулай бит. Аннары роза чәчкәләре алар чиккәннәр инде. Ягъни ул ине матурлау бизәү үрнәге булган инде. Хәзер дә безнең төрле техникалар бар, бик кызыклы. Әгәр теләсәң, сиңа да күрсәтеп китә алабыз. Үзең дә чигеп карый аласың. Әйдә эшләп карый. Әйдә эшләп карый. Казан сөлгесе проектын башлап җибәрү идеясе ничек килеп туды? Башымда бар иде ул идея, әмма инде минем вакытым юк иде анда. Чөнки дәүләт эшендә эшләдем. Анда инде көн-төн эшлисең, кич кайткач арасың, хыяллар һаман кала. Менә Печән базары дигән безнең бик яхшы проектыбыз бар, Татар яшьләре форумы уздыра торган Печән базары була дигәч, бер ай кала, мин әйтәм, менә бу бер ай эчендә мин хәзер әзерләргә тиеш сөлгеләр. Әгәр инде Печән базарында аны яратып кабул итүчеләр була, димәк бу проектка яшәргә кирәк. Шуннан соң тиз генә логотип ясаттым, сөлгеләр кайтарттым, производство табып, бер цех табып, инде чиктереп карарга булдым сөлгеләрне. Иң беренче сөлгене тоткач, күз яшьләре чыкты. Минем әле әтием дә, ирем дә белмидер ул турыда, мин аларга әйтмәдем. Чөнки ничек килеп чыгасын мин белми идем. Аннары инде иремә кайтып күрсәткәч, без бергәләп фотосессия ясадык та Печән базарында катнашырга булдык. Ничек кабул иттеләр?
бик яратып кабул иттеләр. Безнең әле монда эшләнмәләрне күргәнебез юк иде. Бик матур килеп чыккан дип, мине инде шулай үсендереп җибәрделәр. Шуннан соң менә инде Казан проекты үсә башлады. Казан сөлгесе проектына якынча 4 ел вакыт инде, шулай бит? Хәзерге вакытта синең проектта ничә кеше эшли? Безнең заказ кабул итүче кызыбыз бар. Заказларны менә төреп, хуҗаларына тапшыручы кешебез бар. Аннары безнең компьютер машинасында эшләгән бер кыз һәм тамбур машинасында эшләгән. Без үзебез бер зур команда булып бергәләшеп шулай эшләйбез. Киләчәктә менә бу эш табыш китерер дип уйлыйсыңмы? Шундый ниятегез бармы? Мин бу эшне башлаганда, минем ниятем табыш китерү түгел иде. Минемчә, һәрбер хатын-кыз үзенең яраткан эше белән шөгыльләнергә тиеш. Әгәр хатын-кыз табыш турында уйлый башлый икән, гаиләдә киеренкелекләр чыгарга мөмкин. Минемчә инде бу шундый фикердә мин, хатын-кыз үз көенә, тыныч кына, рәхәтләнеп, иренә ирек биреп, акча эшләргә ирек биреп, тыныч кына эшләргә тиеш. Шуңа күрә менә бу проектны башлаганда да төп ниятем минем үз күңелемә ошый торган эшне эшләү, аның белән бүтән кешеләрне сөендерү һәм инде киләчәктә тагын ниндидер проектлар булдыру. Казан сөлгесе кысаларында. Шуңа күрә минем төп максатым ниндидер зур акчалар эшләү түгел. Һәм иң кызыгы менә бу сөлгеләрне шулай ук әле без менә исемле халатларда сатабыз. Менә шул кергән табышка biz менә бу тамбур чигешен, элекеге чигүләрне безнең яңартабыз. Шуннан кергән табышка инде. Һәм әлбәттә инде мин шуңа да сөйнәм, мин кайбер кешеләрне өстәмә акча эшләргә ярдәм итәм икән, ул миңа да савап булып языла инде. Менә мәсәлән, бездә эшләүче кызлар күпме саталар, шуның кадәр инде алар үзләренә табыш та алалар инде. Әгәр бик каты тырышып эшләсәң, бөтен көчеңне куйсаң, балаларыңны онытып, иреңгә ашарга пешермичә гел шуның белән генә эшләсәң, әлбәттә инде акча эшләп була. Әмма аның бәрәкәте буламы, юкмы? Менә шул сорауга да җавап бирергә кирәктер дип уйлыйм инде. Әлеге эшне син бер үзең башлап җибәрдең, әлбәттә аның чыгымнары да зур булгандыр. Син менә шушы барлык җипләрне, машиналарны үз акчаларыңа алырга туры килдеме? Сиңа әле дәүләттән дә ярдәм итүчеләр булдымы? Мин бу эшне башлаганда гаилә бюджетыннан 4,5 акча алдым. Һәм логотип та ясаттым, берничә сөлге сатып алып чиктердем. Менә бу эшне башлаганда 5,000 тирәсе акча китте минем. Һәм инде хәзерге вакытта үз машиналарыбыз да бар һәм берничә производство белән хезмәттәшлек итәбез. Чөнки безнең хәзерге вакытта бар күләмле заказлар. Без мәдәният министрлыгына да мәсәлән менә бу алъяпкычларны чигәбез. Аннары төрле безнең реклама кешеләре мөрәҗәгать итә, сөлгеләр чигеп бирәбез. Ягъни менә шундый күләмле заказлар эшләгәндә без инде матур итеп бүтән кешеләр белән дә хезмәттәшлек итәбез. Менә шушындый проектларга дәүләттән ярдәм алып буламы? Әлбәттә, дәүләттән ярдәм алып була. Мин менә бу проектны башлаганда Икътисад министрлыгы тарафыннан уздырылган бизнес-фабрика дигән проектта катнаштым. Анда ничек сатырга, ничек клиентлар белән аралашырга, нинди грантлар алу турында сөйләделәр. Ул проект бушлай үткәрелә. Бик күп файдалы мәгълүмат аласың, күп табыш алучы эшкуарлар белән танышасың, үзенә күрә менә шундый тәҗрибә мәйданчыгы. Шулай ук әлбәттә безнең проектны мәдәният министрлыгы да күреп тора. Алар безгә заказлар бирәләр. Грантларны да минемчә әгәр тырышсаң алып була. Әмма бу проект инде дәүләттән ярдәм сорау максатында эшләнмәгәч, мин андый максат куймадым. Инде әйтүемчә, үз рәхәтемә әкрен генә эшлим. Әмма күпме генә әкрен генә эшләргә тырышсам да, әлхәмдүлилләх, безгә һаман заказлар килеп тора, субханаллах. Димәк, инде менә кешегә ошый безнең эшләнмәләр. Хәзерге вакытта менә чигү җипләрен, машиналар, сөлгеләр, башка тукымаларны кайдан кайтартасыз, кайдан аласыз? Сөлгеләр безнең инде алар Россиянең текстиль үзәге булган Ивановодан кайта, 100% киҗималык. Менә бу тукымаларны инде мин Мәскәүдән кайтарам. Бу безнең инде махсус тукыма. Аның белән күпме генә пешерсәгез дә, машинага юрга куясыз, бер нәрсә эшләми, бөтен таплары да бетә. Без бөтен эшләнмәләрне дәге көнкүрештә рәхәтләнеп кулланып булу өчен эшләйбез. Димәк, җипләрнең төсләре дә уңмый. Әйе, җипләрнең төсләре дә уңмый. Казан сөлгесенең киләчәген ничек күрәсең? Хыялларың, планнарың бармы? Планнарым зурдан. Әгәр насыйп булса, тормышка ашыр дип уйлыйм. Ул Казан үзәгендә үземнең остаханәне булдыру һәм анда инде иҗатка
иҗатны яратучы кешеләрне, шәхесләрне берләштерү. Заказ бирүчеләрнең географиясе турында сөйләп буламы әле менә? Нинди кайсы яклардан заказлар аласыз? Безнең заказларны иң беренче чиратта безнең Татарстан халкы бик яратып ала. Һәм менә бу проектны башлаганда ук иң беренче заказларыбыз безнең чит илдән булды. Европа татарларыннан, Америка, Канада, Австралия татарлары һәр вакыт заказ биреп үзләренең якыннарын сөендерә. Нәрсә чиктертеп алалар аларга да? Алар сөлге чиктертеп алалар. Менә бу тамбур чигешен бик яраталар. Алъяпкыч, ашъяулык, икмәк тота торган сөлгеләр заказ бирәләр. Гомумән инде чит илдән дә заказ бирүчеләр бик күп. Татарстаннан да һәм күңелгә иң ятышлысы шул, чит илдә яшәүче яшьләр Татарстандагы әти-әниләрен сөендерәләр. Без алар заказ биргән сөлгеләрне алып барып бирәбез. Менә шул матур, шатлыклы йөзләрне күрү безнең бик сөендерә, күңелгә рәхәт булып ята. Гөлнара, син бит әле 3 бала әнисе дә. Күп балалы ана кешегә менә үз эшең белән шөгыльләнү авыр түгелме? Миңа авыр түгел. Әкрен генә үз кибезгә хәтта бездә яшәүче кызларны да мин ашыкмыйча гына рәхәтләнеп тормышның тәмен белеп эшләргә кушам. Мин бөтен үземнең вакытымны бу проектка багышласам, миннән нары гаиләмә һәм иремә игътибар калмый. Баланс табырга тырышабыз, төрле чаклар була инде. Әмма инде менә ике якны да карарга тырышабыз инде.